Русиядә төрле милләтләр өчен мөмкинлекләр тигезме? Хәзер аңлатабыз. Таныш булыгыз, бу Булат, бу Алёша. Алар Казаннан, икесе дә бер мәктәптә укый. Булатның туган теле татар теле, Алёшаның урыс теле. Булатның да, Алёшаның да әти-әнисе эшли, дәүләткә якынча бер тигез салым түли. Тик менә балалары өчен белем алу мөмкинлекләре тигез түгел. Булат туган тел һәм әдәбиятын атнага 2 сәгать кенә өйрәнә. Күбрәк укырга мәктәп мөмкинлек бирми, программ шундый. Анысы да Булатның әти-әнисе гариза язгач кына укытыла. Мондый хәл Татарстанда 2017 елда барлыкка килде. Алёша үз туган теле һәм әдәбиятын атнага 7 сәгать укый. Өстәвенә ул туган тел булып урыс телен сайлаган. Шуңа аңа тагын 2 сәгать туган тел дәресе өстәлә. Димәк атнасына 9 сәгать килеп чыга. Булат башка фәннәрне урыс телендә укый, әти-әнисе татарча укуын теләсә дә, тулысынча татарча гына укыткан мәктәпләр Казанда күп түгел. Алары да ерак урнашкан, барып җитү җайсыз. Әле татар дип аталган шул мәктәпләрдә дә татар компоненты бик аз. Кәгазьдә татар булып саналган мәктәп чынында урыс булып чыга. Алёша исә барлык фәннәрне дә урыс телендә өйрәнә. Туган тел итеп урыс телен укый. Әти-әниләренә дә, үзенә дә рәхәт. Мондый мәктәпләр адым сайын. Булат та, Алёша да 11-нче сыйныфта урыс теленнән имтихан тапшырачак. Урысмы син, татармы, бу мәҗбүри. Ә менә татар теленнән имтихан мәҗбүри түгел. Аны Булат бик теләсә генә тапшыра ала. Тик аның билгесе бернигә дә тәэсир итми. Университетларга керү өчен ул кирәкми. Булатның туган теле татар теле булса да, ул имтиханнарны татарча тапшыра алмый, чөнки Русиядә дәүләт имтиханы урыс телендә генә тапшырыла ала. Мәскәү кануны шундый. Университетларга кергәч, Булат та, Алёша да урыс телендә белем алачак. Татар телендә белем биргән университетлар юк. Алёша белем бирүнең бар баскычларында үз туган телендә уку мөмкинлегенә ия. Ә менә әти-әнисе салымны шул ук күләмдә түләгән Булатның андый мөмкинлеге юк. Ул бик шикләнгән булып чыга. Халыкара конвенцияләрдә, Татарстан һәм Русия конституцияләре дә белемне үз туган телендә алу мөмкинлеген гарантийли. Тормышта исә Алёша өчен ул бар, Булат өчен юк. Хәтта Булатның тарихи ватаны Татарстанда да. Менә шундый хәлләр.